Ишкәннәр мисез, саулар мисез, Яңа ғасыр телеканалын яратып караучы безнең кадерле дусларыбыз. Эфирда кулинар шоу Кызган Казан. Әйе, ТНВ каналында Кызган Казан тапшыруы һәм аның алып баручысы мин Ләйсән Гимаевдан сәламнәрне кабул итеп алыгыз. Ләйсәннең сәламнәренә, Булат Бәйрәмов сәламнәрен кушабыз да, һәм инде бүгенге тапшыруыбызны башлыйбыз. Тапшырыбызның шарты буенча студиябызга 2 кунак киләчәк. Берсе минем командада, икенчесе синең командага һәм без кара-каршы ярышачакбыз. Минем белән ярышыр өчен үзеңнең командаңа кемне чакырдың син? Мин бүген үз яныма журналистика өлкәсендә шактый тәҗрибәсе булган телерадио алып баручы, энергиясе ташып торган бер ут кызны чакырдым. Ну, минем кунагымда шактый саллы шәхес. Менә санап барыйм. Журналист төбәкче, җырчы, актер, язучы, шагыйрь. Һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Яңа ғасыр телеканалында манзара тапшырын алып баручы Илдар Кыямов. Болгар радиосы ТНВ алып баручысы Айгөл Хайруллина. Саулармысыз, синде кунакларыбыз көткә җитләр инде. Зур түзенсекләр көтләр монда киреп җитүләрен, ни хәлләрегез бар? Әлхәмдулиллах. Аллаһка шөкер. Ярышырга әзерме Айгөл? Егетләргә каршы, син минем командада. Миндә инде Илдар әфәнде белән ярышып торык микәнсең? Мин сразу гына җиңелим микән мин? Җиңелсәгез бик яхшы булачак. Так, Айгөл, син Ләйсән командасына баралар. Менә шулайрак китегез. Илдар абый, монда минем янга. Без хәзер бер командада, без бүгенге тапшыруда кызларны җиңәргә тиеш. Ни өчен җиңәргә? Монда теге мотивация бирәм. Чөнки җиңелсәк җәза булачак. Жаза башкарасым килми бердә. Әйе. Җиңү мәслихәт инде. Әйе. 100%. Булар безнең җиңеләсе килә дип уйлый ахраймы? Дуслар, уен булгач, без хәзер студиябызга хөкемдарны, тәмле ризыклар пешерүче Искәндәр Нурдиновны чакырабыз. Искәндәр! Тау батыры Искәндәр, Искәндәр. Искәндәр күрдеңме? Шундый җырлар белән каршы алабыз сине, сәлам. Ни алып килдең безгә? Тыңлыйбыз сине, Искәндәр. 2 конверт бар миндә, әйме? Әйе. Берсендә сез пешергә тиеш булган ризыкның фотографиясе. Так. Берсендә җаза. Так, без нәрсә пешерәсез? Ачып карасак, әрәм инде хәзер. Ярый, хәзер. Та-да! Кара әле, Искәндәр, нигә шуның хәтле күп ингредиентлар? Бу бик катлаулы ризыкмы әллә бу? Бик тәмле. Мин аны шалам. Аны бит әле пешерергә кирәк. Кара, бу итме монса? Ит. Ит һәм бик күп яшелчәләр мондаймы? Булар соусмы әллә шуның хәтле? Кунжут майаның берсе бал. Да. Бау, гөмбә, белмим мин. Бунысы нәрсә? Кайнатмамы әллә бу? Бәрине. Соус. Соус. Искәндәр, Шу сорауларыңыз бармы? бер ничә сүз белән юри генә булса да подсказка бирегез. Шик окей. Бөтенесенә шимгә кирәкме? Бөтенесенә, әйе. Әйләндереп карадым. Барысыннан нәрсәләргә кирәк. Әйе. Ярый, Искәндәр, бик зур рәхмәт. Уңышлар? Әйе. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сиңа, Искәндәр. Кызлар, сез нәрсә пешермәкче буласыз, әйдәгез әле. Айгөл нәрсә пешерәбез? Мин бу соусларның тәмләрен кабып карамыйча әйтә алмыйм, әмма менә бу иткә, Әйе. менә бүген бәне турап, әйеме? Суган белән кешерне у турап, кыздырып, чесногын салып, рулет итеп ясыйк. Әйдә, ясыйк. Булыр микән? Булар шыпырткыма безне тыңлап торалар. Илдар абый, мин Илдар абый дип әйтим инде, яме. Һәр хәлдә бик күп еллар белсәм дә теге хөрмәт итәм, абыйны хөрмәт иткән кебек дип. Ну, ярый әле ит бар, ите күп түгел. Күп түгел бар, әйе. Мин плов дип уйлаган идем, сәдер бу. Дөгес хәзер. Дигесе дә азрак, әйе. Әйе, ите дә әз булгач, мен әйтәм, ите күп булса, буларын пешереп тормасаң да ярар иде. Әйе шул, мин дә кыздырып кына алыр итә инде аны Юк бит, табада. бул ингредиенты да бар менә. Кая барасың? Илдар абый, нишләбез шулай да? Әйдә, мин уйлавымча, без менә буларны бөтенесен кискәлек тураклык та, катлам менә шулай итеп иек тә, бу яшелчә катламасы булыр. Җайлы иракларны катламасы. Бигем бәле яшелчә катламасы. Өстенә йомырка анасы. Йомырка белән бастырып куябыз. Бастырып. Буны без йомырка белән бастырып куярга әзер. Кызлар. Без башлыйбыз, сез билгеләдегезме нәрсә пешерәсен? Әлбәттә инде. Минем хатынымның әнисе, ягъни әби әйтмешли, ашаудан Башкага ярамас. ярамас әйе. Башлыйк.
Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл Саунд Саба заводы. Әлеге исүтке шәп табаларны, казаннарны һәм дә кастрюльләрне аларның фирменный кибетләреннән ала аласыз, яки интернеттан заказ бирсәгез, игезгә китереп бирәчәкләр. Без җиңелрәк ел сайларга дигән фикергә килдек, уйладык та, әллә ни мәшәкать яттырмыз кызлар, сез нәрсәләр эшләгәннәр, рулетме, тегеләйме, булай. Без дигән аерым пешереп алырбыз ахырдан, итне кыздырып алабыз да, яннарына куябыз, шундый бер булды. Безнең ярыш шундук башланып китәчәк. Башлана ул безнең мәкалләрдән. Без мәкалнең беренче өлешен укыйбыз, татар халык мәкале. Сезгә дәвам итеп бетерергә кирәк. Ахырындагы бер сүз яисә ике сүзен әйтергә кирәк булачак. Ширатлашып. Айгөл, әйдә. Мин башлыйм әле, әйдә. Илдар абыйга беренче мәкаләне әйтәсем килә. Ярар. Егет булса җибеп тормас, җибеп турса Җегет булмас. Белеп әйттеңме соң? Теге кыйгатып туры тегезеңме? Кыйгаттым. Монда Айгөлгә бик җиңел эләккән инде, монда егет кешегә Җитмеш төрле һөнәрдә Айгөлдә белә икән. Айгөл, бик авыр булды. Вообще. Мәкалләрне Хәзер белә. Павлат булгандыр инде. Павлато. Илдар абый, иҗат турында да бер ике эш сорау бирмичә булмый инде. Әлбәттә. Син инде озак еллар манзара тапшыруның баш мөхәррире буларак та, алып баручысы буларак та ишеткән идем хәзер яңа җитәкче белән сез анда инде үзгәрешләр кертмәкче буласыз. Инде яңалыклар истәмәкче буласыз. Әлбәттә шулай. Инде бер журнал булып чыгып, тележурнал булып. Әйе, безнең хәзер бит инде Татарстан яңа гасыр каналында яңа команда, без берләшеп, фикерләшеп, бердәм команда булып үзгәртергә тырышабыз безнең тапшыруны. Чөнки бит инде менә ризык мәсьәләсендә карасаң, гел бер төрле ризык кына ашап утырсаң да туйдыра бит инде, ялып тора, үзгәреш кирәк була, икенче төрле ризыкны кабып карыйсы килә. Көндә кызыл улда ашап булмас. Бу бит инде рухи азык, ул 20 ел буе тамашачыга хезмәт итеп килә, турылыклы хезмәт итеп килә һәм менә без инде Нәүрүз бәйрәменнән соң яңа форматта икенче төрлерәк чыгарга фикерләп торабыз. Ул инде зур студиядә булачак, аның урыны, локациясе дә үзгәрә һәм әлбәттә районнарга барып, ниндидер кызыклы табышлар алып, ул районнарның яшәешен күрсәтеп, менә шушындый аудиторияны, географияны киңәйтеп эшләргә ният итеп торабыз. Берәр рубрикалар булачакмы монысы? Әзгенә пердәсен ачып күрсәтсәң иде безгә. Әйе, бөтенесен сөйләп бетереп булмас, анда менә сезнең тапшыруга көндәш булырдай шушындый дә була әле, табын рубрикасы да булачак, табын айы. Анда да без нәрсәләрдер пешерәчәк, без әзерләячәкбез, ләкин нинди рецептлар буенча икән әйтмим, сер һәм секрет булып тора. Яхшы. Тагын әлбәттә инде контент, эчтәлек ягыннан да үзгәрешләр булачак, чөнки замана үзенең шушындый үзгәрешләрен таләп итә. Бигрәк тә иртәнге тапшыруда без инде барлык аудиторияны да, яшьләрне дә, олыларны да, өлкәннәрне дә, балаларны да истә тотырга тырышабыз һәм шуңа күрә манзара яңарачак һәм үзгәрәчәк. Шуңа күрә барлык тамашачыларны да үзгәрешләрне күзәтеп барырга чакырып калабыз. Киләчәктә дә бергә булып, бердәм булып, тугры рәвештә халкыбызга хезмәт итик. Иртә көндез кич яңа гасыр телеканалын карыйк. Әйе, манзара 3 мәртәбә эфирга чыга, шуннан да бер сөтеңдә, бер сүз вакытында иртәнге сәгать 6-да һәм көндезге сәгать 1-дән соң. Шуңа күрә әригә кадәр матур итеп ничек карап килгән булсагыз, моннан соң да тагын да матуррак итеп, тагын да бердәм булып, тагын да күбрәк тамашачыны җәлеп итеп карарга кирәк. Амин. Айгөл, әйтәле, зинһар өчен син бит инде Болгар радиосында сәхнәдә эш тапшыру алып барасың, әйме? ТНВда сиңа миннән сәлам тапшыру алып барасың. Ничек эшләргә җиңелрәк? Язмадамы, яисә инде туры эфирдамы? Тегеләй дә булай да эшләү бик рәхәт, күңелле. Ошый миңа. Синең инде тегесендә эшлисең, бусында эшлисең, шуңа күрә икесенең дә теге уртак ошаган якларын табырга тырышасың. Алар икесе дә ике төрле тапшыру бит сәхнәдәш, мәсәлән, ул инде безнең медиа өлкәсендәге шәхесләр белән, җырчылар белән тапшыру туры эфирда бара. Сиңа миннән сәлам тапшыруы, ул кешеләрнең шатлыклары белән уртаклашабыз бит инде, әйме? Анда шундый гаилә традицияләре чагыла. Булсын бәби туе белән котлыйлар, әйме? Юбилейлар белән, ит туйлары белән, алтын юбилейлар белән котлыйлар. Менә монда гаилә традицияләре чагыла һәм бу очракта әйтергә кирәк, безнең тамашачыларыбыз бу тапшыруны бик яраталар. Бөтен гаиләбез белән утырып карыйбыз диючеләр бар. Һәм менә безнең Илдар әфәнде иртәдән манзара тапшыру белән башлап җибәрсәләр, әйме, атнаның дүшәмбесеннән җомгасына кадәр бит инде безнең эстафетаны сез кабул итеп аласыз. Манзара тапшыру була, шимбә иртәсендә без эстафетаны кабул итеп алабыз. Якшәмбе Иртәсендә кызган казан тапшыручы. Гаилә елы менә инде монда мин инде беләм шундый үрнәк гаилә башлыгы басып тора.
İki oğul ısırgan deyip evet bir evet Xudoy kimgadir malay deyip etdi diye iş kızat ise. İsimleri men ihtibar etem tekrar isimlerde ihtibar eterge yaratam. İldar bolsa İdil hem ihtiyar. Kim kuştulu isimlerini? İdil Tuğaş, men bir neçe variant isimlerini şuşulay sözlükten aldım da Ömer Sattarov'un isimler sözlüğünden qarayım men aytam bunda Adren degan variant var, Tahir degan variant var. Adren normalni. Tağın nindi variantlar var, İskender degan var. Xotin bilan men aytam bo'lsa necha yo'q bo'lsa menga falan kishini xatirlata. Yo'q bo'lsa aybat tugul, men shulay so'ylab o'tirganini xatirlamayman. Men aytam ayda İdil bo'lsin. Mana shundan qoldi endi. İhtiyar. İhtiyar indi ul. İhtiyar. Psixologik adabiyat o'qigan vaqt ham butun narsada da Allohning ixtiyori bor ekanini anglab men shunday turib ixtiyor degan izim qo'shgan edim. İldar abi, Ali bitali İdil shunday yangi asr telekanalida da belli proyektlar ishi tugilmasa? Ishlay, bizning komanda zo'raydi. Hozir bitini oila yili bo'lgach men aytam bir o'zim bilan ishlab o'tirib bo'lmas. Oiladan kimni jalb etirga kerak bit endi. Shulay aytib mana İdilda bizda ishlay. Ol tillar komissiyasi bilan birlikda ular boshlab yuborashak yangi proyekt. Umuman Tatariston yangi kanalida shunday proyektlar shoqigaya milliy, tarixiy yuzi bizning yerlikdagi proyektlar. Shularning birisi shoirlar ovozi deb atala. Ol mana shoirlarning o'z ovozlari bilan o'zlarining she'rlarini so'zlovlari proyekti. Bu bitin bik ko'rkam, bik motor boshlang'ich, bir yaxshi meros bo'lacak. İdil endi mana shu proyektda prodyuserlarning birisi ham uyushtiruvchilarning birisi. No, olay saatiga bizning ishqiz, sizning ikki malay dega unutmag'iz endi, mi? Ay, kelin kerak bo'lsa, qo'ya borga adresini qoldiraman. Qizlar, ishingiz bitdimi? Bizning ishimiz bitdi. Rizqimiz pisha. Biz hozir bunda ozgina shu yeşillikdan salat yasab olamiz da, ham shuning bilan shu. Biz do'stlar, bizning mana itni yana qizdirib olasi qoldi-da, hamma nimani ko'rdingiz, bizning yashashlar endi azir. Biz mana bunda itni o'tirtamiz da, yumurqani shikilishgina yutamiz da. Alay bo'lmasa. Bugun pishirib olamiz da, suda bitdi, ketdi. Bizning ish azir. Hozir o'yinga ko'chamiz. Do'stlarim, bizning topshiriqning bor bir o'yini. Ул turli o'yinlar bo'lar. Bu o'yinda jengil uchun sizga stimul shuni aytasim keladi. Stimul bo'lsa mana shunday siraga agarda oxirdan, topshiriq oxirida nishiya bo'lsa, bizda do'stlik bir qachon jingmay. Mana bu o'yinda jenguvchiga ustunlik yetashak. Shunga ko'ra motivatsiya bo'lsin. Mana bu tegani o'yin mala. Vazal qo'shinda 90-yillarda o'ynatadi. Yo'q. Sho'roveniki vizali mamluk. Qo'l tegilmi? Ildar abi, sizga manzara topshirishni olib borasiz. Bunda bizga manora tizirga kerak. Mana birisi mana shunday yashil tusdagi, ikkinchisi mana shunday olsiz tusdagi ikki manora. Ostisli. O'ygilga. Yo'q. Ikkini tizisiz. Ikkini? Ikki turli tusda. Ayrim sharoitlashib, yami? 1 minutda ilgariga kerak, ilgari bular. Jimirilmasga tegish. Mana ikkinchisini tizib bitirgach, men stop sekundlarga bosam. Agarda Andiy birinchi boshlovchi agarda 45 sekundda jiyib bitirsa manarani, ikkinchisini endi 44 sekundda ilgariga kerak, anglashildimi? 1 2 3 ketdi agar. Daromada yana qoltiraman, aybatkina, bunda tegib bitinni. Zo'r diqqat kerak, diqqat bilan qiyg'a etmasi ovishmasin. Onun uchun negizi yaxshi bo'larga tegish, manara tizishim. Yo'nash shoy, diris. Ali bor. Bor namsında qo'ysam, ikkinchisine kirishirdik. Bizning yoqqa sulamag'iz qizlar, bizning yoqqa tava sulamag'iz. Yo, olaytu gel. Mana shu yoqqa bor vaqt ilgari bo'ladi. 1 minutda siyamiz. Zeybetrek bulaydi endi. Ko'rdingmi? Bir joylig'ini akaba giydi, men yerdamda joyda yedi. Ilgari bo'ladi, hali tugisini ikkinchisiga qadar şey bo'ladi. Ular bizning kunda singina butadi. Bor hali, hech birsi bo'lmadi. Oygil, mana Oygil. Oygil yasay. 2 1 Oygil yasay bu bo'la turgan bir tugiz emas. Rahmat. Bek zo'r rahmat, hurmat etganingiz uchun. Aybat bo'ldi, do'stlik jingdi. Jingmanda do'stlik jingdi. Birsi bo'lsa-da tuzsam yoring. Indar qit birsi tuzuy oldi, men birsi bo'lsa-da tuzuy. Yo'q, ikisini tuzirga kerak. Oygil, senga bu staqanlarning, tustaqanlarning sizdan şeyler. Stakan. Ne tustaqan ikkinchi ayir bor. Bek kelishib turadi. Конечно, men sizning stakanlarga to'g'ri keltirib keldim men bugun. Bizning pishtirishimiz bunda bizning Yigitlar, men Oygilga bulishsam bo'ladimi bu sizga? Bo'lmay, yoramay. Yo'qmi, u o'zigina kuch berib turadi. Kuch berib turam Oygil. Oygil. Eyda boshlayman. Jingara kerak 1 2 kullana boshlayman. Oygil, hali vaqtim bor yana. Mana bit endi. Boshlining negizi, monaraning negizi bo'ldi.
Manaranın Sabır kişi. Sabır kişi. Dese kullar kaldırayım hala. Yok kaldıramayın. Kaldıramayın. Kaldıratırga tırışmağız. Tavuşlanmağız. Menen indi matırmanlara. Min o işlemesi. Min ayırım berem tezeriydim. Sen şu ayırın. Biz o işlemeyiz. Ana gördün mü şu an birsin ay gel. Ey ben bir başta birsin. Ana sen ikincisin değil mi? Buldu bizim irmes katırışabız. O yakata ve jiller ismesin. Ay gel hele. 21 sekund vaktim var. 21 sekund vaktim. Saklap duram. 21 sekund. 20 sekund kaldı. Ay gel. Sanama. Okşak tuguluyor. Sanama diyeyim okşakla yarata sanağanını. 10 sekund. Ay gel. Haydi tizirek ay gel. Sanama diyeyim. 5 4 bir şey. Sanama. 5. Yuğunda 5'i 5. Hepsi buldu bir. İkisi de buldu. İkisi de buldu. Bu oyunda üstünlükle Aygül'e veririz. Kutluyuz. Tapşırığımızın Dosta Sushi Shop kompaniyası bizge avız yeter için təmli, halal, matır rollar jiberdi. Qazan şəhəri Qılğali uğramın 8-ci ay yırtından. Rəhimətiniz, sılanınız, təmli bolsun dostlar. Kızgan Qazan tapşırığı devam etti. Bizde müzikal teneffüste kelgen qonaqlarımız birer instrumentda o'zlari oynamasalar men oynatıp jırlayız birer jır. Esa biyo ko'rsatamiz. Sağlam dostlar ilkeni degan jırni bir yarataman. Farida Paqudaşova repertuaridan şuna instrumentsiz gana jırlab qarayıq. Akapella. Sağınam dostlar, sağınam tuğan ilkeyinile. Sağınam tuğan ilkeyini. İlkeye bilen bir gele sağınam. Yaşlı süygen irkemini. Gübjırlar bulmasın. Ay rahmet. Eyvah. Yaxşı buldu bu. Aha. Aygül. Jırla deyip güne eğitme pajolust. Jırla deyip eğitəsiz siz. Yani deyəcək gerek. Aygül. Көңілің әне бәрі келген шүкір бар ма? Көңілден Şu xatlı көңілге өтерлік етіп шығыр сөйлей білгеніңіз. Мен саған бірер келіп аптырған шойдым. Сен шығыр сөйлесің шында. Ғұмыр китабымны альбом етіп, қорап шығарға деп берселер, ешілік деп yazılған 3-4 битін ұрлар едім. Әгер көрселер, қошар едім ирақ жерлерге ешілігімні салып ерге. Ол қойдадыр, бик яқында кебек. Ауылымның ойлы кешінде фуражкасын қыңыр салған егет қызын күтә дирек төбендә. Эшкә сыңлый дип борчылмагыз. Яшьлек бит ул, яшьлек өлгерер. Таң атканчы дирек төбен саклар, таң белән эшкә йөгерер. Ахырдан маршрутта тигәлесе Знали bu şiir tapşırıqsalar nasıl bitməz deyib şuna görə bir ilişinə, ikinci ilişin tağın bir şaqırğaş kelgəş söyləyib Tağın getər. bir kiləsin olaydı. Kiləm tigib pişib jetməsə точно kiləm indi. Ya ise Bulgar radyosu efirində tınlarsınız dedi. Әйе, Bulgar radyosu efirində şiirlər oquyman da rubrika var. Mənə şu etəmədim. Qarasa bir bitnimizdə bilən bir şunday jır kerak. Biləsizmi? Ol jırdan siz biləsizdir deyə biləm. Eşitkəniniz var 100%. Ol mənim töşşəyə başlanğan jır lələ deyib atala. La. Şu bir niyengine jırlayla şunlar şunday көңілі notada. Jırlık dostlar bir gelem, jırlık dostlar İng matur jırlarını saylap kına İng matur jırlarını saylap kına Yaşık bu illerde sayrap kına Köşüğe La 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 İng matur jırlarını saylap kına Yaşık bu illerde sayrap kına Ça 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 Rahmet. Şimdi motor jırlar.
Kızgan Qozan tapşırığının general sponsoru Kukmara Metal Savut-Saba zavodu. Әлеге табаларını, qozanlarını, кәстрүлләрне siz аларның фирменный кибетләреннән ала аласыз, яисә интернет кибет ашада заказ бирсәгез була. Шулай итеп безнең ризыкларыбыз пешеп чыкты дисәк тә була. Пішті, бізнекі де пішті. Һәм инде әлеге шедеврыбызны бәяләр өчен без чакырабыз Искәндәр Нурыдиновны. Дөрес булдымы икән? Юкмы икән? Рәхмәт Искәндәр. Искәндәр. Карар менә. Улашамас. Безнеке ничек булды, әмма? Без итне айырым кыздырып алдык. Стейк иде ул. Калганнарын да суган, кишер һәм менә таш кабакны һәм дә инде гимбәне без бергә кыздырып алдык та, шул дип матур итеп тездек. Калганнарын кисеп кенә салдык һәм иң ахырдан дөгенеп пешереп алдык. Йомырканы шулай кыздырып уртасына куйдык. Аңлашыла сезнеке. Сезнеке молекулярный. Казанның иң яхшы рестораннарында бирә торган ризык килеп чыкты. Ә сезнеке? Biz башта рулет ясамакчы. Ит бөгәрләнеп килмәде. Ниткәш пешкәч әзрәк кишрәйде дә. Рулетка тирә алмады. Менә шушындый формада пешерергә булды. Без хәтерлибез тапшыру башында рулет дип авыз ачкан идек. Рулетның рәхәте дә юк. Искәндәр, күрсәт нәрсә килеп чыгарга тиеш. Әйдә. Эй, canım. Нисең бу? Кара, без почти җиңгәнбез түгелмәсә. Кара әле. Безнеке бик якын килгән бит. Кара әле, кара менә. Уртада йомыр. Паке. Поке. Баш Bizde эшләмәгән. Kореyalar öyle bir aralaşma bir bitirmek. Сатукта кара, ну карап торсаң, менә безнеке бик килешеп тора. Кара, битсәң нәрсә шулай. Нәрсәдер бар. Ну, покені бутагач безнеке килеп чыга. Туктатукта, Искәндәргә сүз бирәбез. Искәндәр әйт әле. Tüplü söz yazan. Калып карыйбыз инде. Кап кара. Искәндәр. Paketlerine kilen. Ну кара, ну карап торышка бит инде безнеке якынрак килгән кебек, ә? Белмим. Рәсеменә шулай, белмим диңде. Менә монда Искәндәр ни дияле. Без иткә инде соусны салдык. Пешкәнме? Пешкән. Дөге пешкән. Poke. Покеме? Поке да. Poke или Pokemon. Поке килеп чыккан. Таресі сиймәле. Кызлар, Poke яки Pokemon. сезнең нәрсәсең бар? Патшубой. Сезнең дөгенегенә ашап карарга булды, итне шикләнде ашарга. Итегезне. Ник итен ашамыйсың? Изелеп пеште безнең. Хәзер икегезне дә кулын тота да шайтыр Искәндәр әйе. Берегез дә җиңмәде. Берегез дә Әйе, җиңмәде. кайсы команда җиңде икән бүген, а? TikTok. Pokemon. Әйе, булды бит бу. Менә, ну фото буенча да килешкән бит инде безнеке менә. Йомыркасы да уртасында менә бит. Мин бик килешәм, бик эстетичный, бик матур, ашаугач тәмледер мәй күрмә белмим. Бик тәмле диде Искәндәр Нурыдин. Искәндәр, сиңа бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Әйе, менә поке пешерергә кирәк. Кайчан әле поке пешерергә өйрәнергә, ә? Үзебез дә белмичә. Кызлар, без башта җиңүчене бүләклебез, аннан соң җәзага күчәчәкбез. Я, җиңүчебез. Мин чын күңелдән горурланып, сөенеп, тапшырыбызның генераль спонсорынан әлеге табаны сезгә бүләк итәм. Бик зур рәхмәт. Ай, шундый сөендем, ә? Бик зур рәхмәт. Монда беләсең, бездә шундый шарт бар инде менә. Мин, Илдар Кыямов менә үзеңнең гаиләмне. Алайса әйтәм инде мин. Илдар Кыямов. Яңа гасыр каналындагы манзара тапшыруының баш мөхәррире һәм алып баручыларының берсе. Менә шушы Кукмары табасы белән үземнең гаиләмне тәмле ризыклар белән сыйларга сөз бирәм. Ай! Әлегә кадәр мин йомырка гына кыздыра беләдерим. Бүгеннән башлап инде мин поке да ясый беләчәкмен. Рәхмәт сезгә. Таба тотып, антикәсең дип торам. Рәхмәт, күптән Тамыркан. Рәхмәт дустым. Булды, бу таба сезгә хезмәт. Ой, рәхмәт. Әйбәт. Җәзага да күчик. Мин безнең команда җиңгәндә бик яратам бу өлешне. Илдар абый, укыгыз әле. Мәсәле язылган икән, нинди җәза икән, әйе. Җиңелүче команда 1 минут эчендә мимика һәм ишарәләп 10 төрле профессия күрсәтә. Җиңүче команда аңларлык булсын. Кызлар, бирем аңлашылдымы? Аңлашылды. Без аңларлык булсын. 1 минутта 10 профессия, берегез 5 күрсәтә. Берегез 5 инде. Син башлыйсың. Әйе. Без бүлегә икенчегез күрсәтә башлый. Шулай итеп. Аңлашылдымы? 1, Әйдәгез. 2, 3 әйдә кызлар киттек. Аха, Шофер. йөртүче. Машина йөртүче. Әйе, автомобилист. Пешекче. Дөресме? Әйе, икәү булды. Шәш алучы. Әйе, парикмахер, әйе.
Так. Карта ойнаушы. Нәрсе? Ақша, банкир, кассир. Карта ойнаушы деп тұрады. Покер ойнаушы. Оқытушы. Әйе. Так. Бишау болды ма? Болды. Бишау болды, әйе? Биш болды. Mesela uğramsı bir şu kar kırışı. Kar kırışı. Ayet. Anlatama. Bilmeyeyim dersin. Tamam. İkili. Jırşı. Yok televizyon, radyo alıp barışısı. Ayet, radyo barışısı tamam. 10 sekund kaldı. Desem no. Haydi oynayalım. Jırşı. Bildik tamam. Birer profesiya. Haydi tamam birer profesiya. Tamam birer profesiya. Niye? Böyle bir tane profesiyonuz bilmişsiniz beni. Bir işe. Hem bayança, muzikant. Buldu kızlar. Bilemedim. Kıtlısı bileler. Çok mu profesyon? Normalarsı kızlar. Maşallah. Birimne jirine jitkeri bu tadegis. Big zor rahmet. Benim bu kadar başıma gelmesin. Şunun bilen bugünkü tapşırığımız ahırına yakınlaştı. Келген қонақларыбызға бик зор рәхмәтләребезне әйтәбез. Bulgar Radyosu keyinliklərində görüşlərə, очрашуларга qədər. Яңа Гасыр каналы һәр вакыт сезнең иң якын достыгыз булсын. Сау булыгыз. Sağ olun.